Хәерле көн укучылар. Дәресебезнең Иркен далада темасы буенча практик өлешен башлыйбыз. Барыгызга да каләм һәм кагаз битләре әзерләп куярга киңәш бирәм. Беренче бирем. График диктант. Әгәр дә сез раслаулар белән килешсәгез, кушу тамгасы, әгәр дә килешмәсәгез, минус тамгасы куеп барыгыз. Беренче. Дала зонасы урманнар зонасыннан көньяктарак урнашкан. Далада җәй бик кыска, әмма бик эссе. Дым җитмәү сәбәпле далада агачлар үсми. Күпчелек үсемлекләрнең яфраклары бик тар булганга, алар көчле корылыкка бирешмиләр. Соры көртлек ерткыч хайван. Дала кара йыланы бөҗәкләр белән туклана. Дала зонасының туфрагы бик уңдырышлы. Далада хайваннарның юкка чыгуы бик каты эссе булу белән бәйле. Дала кешеләренең төп эшчәнлеге үсемлекчелек. Әлеге биремне дөрес эшләгәнсез дип ышанам. Ә хәзер инде дөреслеген үзегезнең җавапларыгыз белән тикшерегез. Икенче бирем. Тест. Дөрес җавапларны язып барыгыз. Беренчесе. Далаларда һава торышы нинди? А. Эссе җәй, аз дымлылык. Салкын кыска җәй. У. Салкын кыш, салкын җәй. Ү. Күп яңгырлы эссе җәй. Икенче сорау. Далаларда нинди үсемлекләр үсә? А. Киң яфраклы агачлар. Агачлар һәм куаклар. У. Күп төрле үләннәр. Ү. Ылыслы агачлар. Өченчесе. Кайсы үсемлекләр суганча тамырлы? А. Кыр ләләсе. Кылган. У. Сырлы сулыша. У. Сусын. Дүртенче сорау. Дала зонасының төп билгесе. А. Тоташ үлән каплаган җир. Үләннәр тоташ капламаган. У. Мүк, лишайниклар, куаклар күп. У. Ылыслы агачлар үсә. Һәм бишенче сорау. Дала игенчеләрен нәрсә җәлеп итә? А. Дым күп булу. Эссе җәй. У. Уңдырышлы җир. У. Агачлар аз. Афәрин укучылар, булдырдыгыз. Ә хәзер үзегезнең җавапларыгызның дөреслеген тикшереп алыгыз. Өченче бирем. Табигый зоналарның исемнәрен ата. Беренчесе. Агач, куак, үлән үсемлекләр булган зона. Урман. Икенчесе. Мүк, лишайник капламнары булган зона. Тундра. Тоташ үсемлек катлама булган зона. Дала. Үлән катламы булмаган зона. Арктик чүл. Булдырдыгыз. Һәр вакыттагыча сез бик тапкыр укучылар. Киләсе биремебезгә күчәбез. Сорауларга җавап бир. Беренче сорау. Дала зонасының табигать шартлары нинди? Икенче сорау. Үсемлекләрнең дала шартларына җайлашулары нәрсәдә күренә? Өченче сорау. Далаларның хайваннар дөньясына кыскача характеристика бирегез. Молодцы балалар, булдырдыгыз.
Келесі соңғы биремгә күчәбез. Сезгә таблицадағы атамаларны яки билгеләмәләрне тутырырга кирәк. Таблицаны тутыр. Булдымы, балалар? Яхшы, молодцы. Әйдәгез хәзер бергәләп дөрестлеген тикшереп алыйк. Беренче табигый зона Арктик шүлләр зонасы. Бу зонада һава торышы нинди соң? Бозлык зонасы. Көчле җилләр исә, салкыннар -60 градуска кадәр җитә. Җәен тәүлекләр буе якты, ләкин салкын һава саклана. Температура бары тик 0 градустан берничә градуска югарырак. Нинди үсемлекләр үсә соң безнең Арктик шүлләрдә? Мүк, лишайникларны очратырга була Арктик шүлләрдә. Хайваннар. Хайваннарга килгәндә анда агаю, морж һәм башка хайваннарны күрергә мөмкин. Икенче табигый зона ул безнең тундра зонасы. Монда безнең кыш озак, 7-8 ай дәвам итә һәм бик кырыс, ягъни салкын, -50 градуска кадәр җитәргә мөмкин. Ә менә җәй кыска һәм салкын, ел әйләнәсе тундрада салкын җилләр исә. Үсемлекләрдән саҗ җиләге, кәрлә каен, кутып талы, нара җиләкләрен очратырга мөмкин. Ә хайваннардан ак көртлек, ак ябалак, кыргый буланнар һәм башкалар. Киләсе табигый зона тайга. Җәен монда инде тундрага караганда күпкә җылырак, ләкин кыш шулай ук бик салкын. Үсемлекләрдән инде монда бик күп төрле ылыслы агачларны очратырга мөмкин. Чыршы, нарат, карагай, әрбет нараты һәм башкалар. Хайваннарга шулай ук бу табигый зона бик бай. Тиен, поши, борындык, урман мәчесе, куян, көрән аю, кыр тышканы һәм башкалар. Һәм соңгы табигый зона дала зонасы. Бик җылы, озын коры җәй, коры җилләр исә кайчак алар тузан өермәләрен күтәрәләр. Яңгыр сирәк ява, ләкин яуса, коеп ява. Коеп яуган яңгыр тиз туктый. Үсемлекләрдән ләлә, сусын, кылган, сырлы сулыша һәм башка үсемлекләрне очратырга була. Белгәнебезчә, дала зонасын үләннәр патшалыгы дип тә атыйлар. Ә хайваннардан әрлән, йомран, сайгак һәм башка хайваннарны очратырга мөмкин. Укучылар, без сезнең белән бүген иркен далада темасын үттек. Темада төрле мәгълүматлар алдык, билгеләмәләр белдегез һәм инде төрле биремнәр чиштек. Сезгә дәрес кызыклы булгандыр дип уйлыйм. Барлык мәгълүматларны да исегездә калдырырга тырышыгыз. Ә мин сезнең белән хәзергә сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.